Яралынан аккан кан кебек таң кыдыра уфук ситендә. Һөҗүм үтте, тынлык. Ял итә бәрелеш кыры тузан төтендә. Ләкин таңды берәү күрмәне. Ул яшь егет Урал буенан кускан кебек бала әсәһен калкыулыкты кысып егылган. Һәм бусланып аккан кайнар кан һуңгы бүләк һөйгән еренә. Ташлай алмай изге тупракты үбә кебек һаман ирендәр. Эй, гомерҙең һуңгы сәгате, һин миңә лә шулай күкрәп кил. Батырҙарын иҫкә алғанда, онотмаһын мине лә туған ил.